Uyan adam, ordu Xuday sindən, yalğan sizdən, nahaq, g'aybatdan. Ağızlarını yaptı, tajlı virus bilen, ağızlıklar yasap şüprekten. Anlıyorsunmu? Ул бит табигатькә суларга дип бирде мөмкинлек. Күз салалы, кыргый хайваннарга бездән башка нинди иркенлек. Уян адам, шушы вирустан син никадәрле куркып ятасың. Ә шул вакытта Раббыңның барлыгын барыбер дәниктер онтасың. Көлкемени, курку аркасында кулларны өйрәндең юарга. Юган куллар белән изге затны, ипине өйрәндең ашарга. Байы белән тигез хәерчесе, директоры, гади эшчесе, машиналар туктап калды бер мәл. Бу барысы Худай шелтәсе. Барыбызны бергә бойрык белән сизмәдек тә өйдә утыртты. Адам кулы белән аңламагач, Худай шөкер, бераз куркытты. Шөкер әле, гади табибларны искә алды кешелек дөньясы. Әллә нинди бай дигән түрәләр мәҗбүр бүген өйдә торасы. Миллионлаган спортчылары кайда, Мальдивалар калды читләрдә. Барыбызны бергә тигезләде. Бикле ишек, чүпрәк битләрдә. Вакыт бирде, бераз аңлар өчен. Уяныгыз диеп һәммәгез. Таҗлы вирус килде галәмгә дип, башыгызга таҗлар кимәгез. Бу тик сынау, Худай биргән афәт, аны бергә дуслар үтиек. Кеше булып биргән гомерләрне матур гына алда илтиек.